Аңлат әле. Мен мұнда сенің білән түгел, башка кеше белән булырга теләгән идем. Гафу ит. Мен синең хисләреңне белеп, болай эшләргә, өмет бирергә тиеш түгел идем. Ләкин башка үз үземне дә, сине дә ялганлыйсым килми. Ярый, бушлар. Кызганыч. Кызганырга кирәкми, барсы да яхшы. Йә, егетләр кайда? Безгә җырны язып бетерергә кирәк бит инде. Данияр иртә таңнан музыка классында. Булат ниндидер эшләре буенча китте. Аның гелдә ниндидер эшләре бар. Сәйриме? Biz biyedik de, jırladık da. Rifat şunda iktibarlık hem siz gereken. Sen bir böyle kayıp oldun mu? Ай, арадан шуңа кайтып киттем. Без аны көтеп утырырга тиеш. Әллә киләү, әллә юк. Әйтәм бит инде аның гелдә ниндидер эшләре бар. Ә нинди эшләр икән безгә бер кашан да әйтми. Игътибар иткәнегез бармы? Мин сезгә бер әйбер әйтергә тиеш. Бу минем сер түгел, ләкин миңа калса, башкача булмый. Сәлам. Нишлисез монда? Нигә моңарча әйтмәдең? Нигә бу фактны яшердең? Без 4 ел бергә укыйбыз. Сез аңламассыз, мине кабул итмәссез дип уйладым. Сәлам. Дөнья, синең белән сөйләшергә буламы? Була. Сөйгән ярың кем икәнен белмим. Ләкин бик көнләшә. Әйдә мин сезне таныштырам. Таныш бул. Минем өчен иң якын кешем. Уно, мин җиңдем. Котлыйм. Алло? Әйе? Ник син миңа гөлдә җиңеләсең? В смысле, сен үзең җиңдең? Егетләр белән уйнаганда син гел җиңәсең. Минем белән уйнаганда син җиңеләсең. Иң мөһиме мин мәхәббәттә җиңдем. Эй, мин бу карашны беләм. Нәрсә булды? Бер нәрсә булмады. Тик егетләр турында сүз чыкты. Ничек уйлыйсың, без аларга әйтергә тиешме? Мин дә аның турында уйлаган идем. Ничек сүзне башларга белмим. Әйе, әле бу конкурста. Барысы да стресс хәлендә. Төркемнәр арасында да конкуренция бар. Ә без монда яңалык белән. Аның каравы Рифат белән Зәлиягә бер нәрсә дә кылмышы буламы? Әй, Рифат бит инде 2 ел йөри Зәли артыннан. Аларның бергә булуы беркемгә дә яңалык булмады. Теләсәң, без әле беркемгә дә әйтмичә тора алабыз. Әйе, әйдә, конкурс тәмамланганча сер булып калсын. Мин ничектер кыйынсынам. Ярый, сөйләштек. Данияр, син безгә кашан силәргә теләгән идең? Братан, Без сукыр түгел, без барысын да күрәбез. Мин сөйләм дип сөйләштек бит. Сөйлә, Нәрсә әйтеп калдым әле? без күрәбез. Соңгы арада синең кәефең юклыгыңны без күрдек. Шуңа күрә бераз кәефеңне күтәрергә булдык. Барабанный дрон. Бездән сиңа бүләк. ух ты! Рәхмәт егетләр.
Konkursda jengach, biz точно jengashakmiz. Jani bezabit. Chet elga ketganda gitara olmaysizmi endi shunga ko'ra mana senga mini gitara. Boshqa mung'ayma, yema. От души. Диана, sen mында deb o'ylagan edik endi. Ayda biz seni kutamiz. Ketdik. Yana пока yigitlar. Пока. Nihayat bizga genial ideya keldi. Nindi ideya? Biz nomerni kuchaytirga degan qarorga keldik. Nishik kuchaytirgan? Nomerda boshqa kishilarga qatnashirga yaramaydigan qoida yo'q edi bit. Yo'q. Jaylab naqlab qarasang bizga, ko'rarsang biz o'shan gulga. Sayrab bulbul qush bo'lib, uchamiz birga. Ko'rgan yuzimiz bizning erkak jonimizni, balo yetirma deyishincha beli. Zaman kuyini soldik shu shajarimizni, sen chetda turma, jirlik biz birga. Ut yana ko'ngli bizda, kel ko'rgan bek biz birga. Zo'r o'ylar ko'ta kelishakda, tek bo'laylik biz birga. Yurak menga qortaymas bo'la, umrgina o'tda deb do'lab. Kayf ko'tarinki bo'lganda, turmushing o'tar jilab. Ko'rgam yuzimiz bizning erkak jonimizni, bola deb turma deyishincha bayila. Zaman kuyini soldik shu shajarimizni, sen chetda turma, jirlik biz birga. Ut yana ko'ngli bizda, kel ko'rgan bek biz birga. Zo'r o'ylar ko'ta kelishakda, tek bo'laylik biz birga. Ut yana ko'ngli bizda, kel ko'rgan bek biz birga. Zo'r o'ylar ko'ta kelishakda, tek bo'laylik biz birga. Ut yana ko'ngli bizda, kel ko'rgan bek biz birga. Zo'r o'ylar ko'ta kelishakda, tek bo'laylik biz birga. Ut yana ko'ngli bizda, kel ko'rgan bek biz birga. Zo'r o'ylar ko'ta kelishakda, tek bo'laylik biz birga. Konkurs tamamlangach, birimiz chet elga uchrashaq bit. 1 yilga. Seni bu qo'rqitmayman. Yo'q. Benim için 1 yıl qo'rqinch tugul. Men seni 4 yıl bo'yi kutdim. Tag'in 1 yil g'ana kuta olaman de. İşte qoldir mında ham hazır Senden boshqa
bir gün tugul. Яңа күн өмет бирешмә көтеп, көч бирә сиңа сынаулар. Хыял күңелдә максатка илтә, йөрәгең сиңа юл күрсәтә. Йолдызым, яктыр бу җирне син шуңа тудан. Хыялың шунда аша ышан әйдә дустым. Başkalar fikri şun, күңелдә сүнмәсен ут. Барып чыкмас адыңла, алдагы сүзләрсең. Юллар салынган, син сукмагын сал. Юллар салынган, син сукмагын сал. Ышанма, курма, тыңлама, бошома. Уялма, тай булма. Сукмагыңнан атлап, бар үз юлыңда бул, үз урыныңда бул. Юлың уңмаса, кара булыт капласа, бел авырлыклар вакытлыча. Колларың төшә, ләкин якын кешең янәшә. Фәрештә сиңа күктән дәшә. Йолдызың, яктырт бу җирне син шуңа тудың. Хыялың шунда аша ышан әйдә дустым. Başkalar fikri şun, күңелдә сүнмәсен ут. Барып чыкмас адыңла, алдагы сүзләрсең. Юллар салынган, син сукмагын сал. Юллар салынган, син сукмагын сал. Ышанма, курма, тыңлама, бошома. Уялма, тай булма. Сукмагыңнан атлап, артымнан яңгырый гайбәт сүзе. Аларның хуҗасы үзе кем үзе. Күпме сенесәң дә ят алмасын ми кылчык. Фикерен кызыксындырмый, барчы бай-бай. Юллар салынган, син сукмагын сал. Юллар салынган, син сукмагын сал. Ышанма, курма, тыңлама, бошома. Уялма, тай булма. Сукмагыңнан атлап, бар үз юлыңда бул, үз урыныңда бул. Үз урыныңда бул. Нәтижелер игълан итәргә вакыт җитте, һәм без озак уйлаганнан соң шундый нәтиҗәгә килдек. Конкурсның җиңүчеләре Егетләр төркеме. Котлыйбыз! Жыйнасыңбы? Әйе, иртәгә самолет. Егетләр, Әтиәнеләр белән хушлашырга өйгә кайтып киттеләр. син? Мин синең белән күрешергә теләдем. Әйдә, мин сиңа сюрприз әзерләдем. Әйдә.
Bunu sen işledin mi? Әйе, Бик матур. рәхмәт. Әйтмәсәң дә бер еллык аерылышу сине борчый икән беләм. Мине дә әлеге факт бик борчый. Тик вакытлыча аерылышуга карамастан, синең дә, минем дә хисләребездән башка уртак әйбер бар икәнен онытма. Безнең баш өстендә гел дә уртак күк йөзе булачак. Уйларым белән мин һәрчак синең белән булачакмын. Өстәвенә без гел дә элемтәдә булырбыз. Мин сиңа шалтыратып, язып торырмын. Әлбәттә, Рифат Зәләйгә минут сайын язган кебек түгел, ләкин синән дә якынрак кешем юк икән, онытырга бирмәячәкмен. Рәхмәт. Без балачактан ук артист булырга хыялландык. Ә хәтерлисеңме? Без нинди концертлар куя идек күршеләргә. Ничек хәтерләмәскә? Шундый концертларның берсендә брейк-данс бейемдеп кулны сындырган идем бит. Әйе. Сиңа хыялыңны чынга ашырырга зур мөмкинлек барлыкка килде. Һәм син моңа лайык. Кыенлыкларга карамастан, хыялыңны максатка әйләндер һәм максатыңа иреш. Сүз бир. Мин тырышачакмын. Сүз бирәм. Ә мин сине монда көтәчәкмен. Ә хәтерлисеңме? Мин сөйгән ярыма җырны башкарачакмын дигән идем. Әйе. Вакыты килеп җитте. Günlerimde sine yoksunamda, tünlerimde görüm düşümde. Günlerimde sine yoksunamda, tünlerimde görüm düşümde. Gönlümde uyatsın bocarım, gönlümde yuvatsın bocarım. Sina yolum, söygen peşime. Gönlümde uyatsın bocarım, gönlümde yuvatsın